Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен Зур Чирклей авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Сулейманов Хөсәен Юнус улына багышлыйбыз. Бүген 5 апрель көнне ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ихластан аны бу гомер тантанасы белән тормыш иптәше Халимә Сабитовна котлап, иң җылы теләкләрен җиткерә. Инде 50 ел кулны кулга тотып, гомер сукмагы буйлап атлап киләбез. Аллага шөкер, искән җилләр, бернинди тормыш давыллары да безнең гаиләне тетә алмады. Киресенчә, авырлыклар очраган саен без аларны җиңеп, оябызны тагы да ныграк итеп кырдык. Гомер буе колхозда икәү бергә хезмәт иттек. Эшебезне намуслы башкарганга почет тактасыннан төшмәдек дигәндәй. Күп санлы рәхмәт һәм почет грамоталары белән бүләкләнеп, лайыклы ялга да чыктык. Гомер барышында син мине яклаучым да, саклаучым да булып яшәдең. Сөя белгән ир, улыбызны үстерергә күп көч куйган, хөрмәт ителгән әти дә булдың. Әйтергә кирәк, тормыш иптәшем бик туган җанлы кеше. Ерактагы да, якындагы да туганнарны зарыгып көтеп ала, кунак итеп, табын төзеп, каршыларга ярата. Шөкер Аллага, картлыгы матур уза. Инде Алланың рәхмәте белән аңа 2 тапкыр хаҗ кылырга да насыйп булды. 5 вакыт намазын калдырмыйча, авыл карты, мәчет карты булып яшәп килә ул. Инде якты дөньяда безне шатландырган оныкларыбызның да ул яраткан дәвәтисе. Сөеклем, без бәхетле пардыр. Алтын туебызны каршылап, тулы булган тормышыбызда бары рәхәт чигеп яшәргә генә калды. Шөкер, зарланырлык бер генә дә урын юк. Раббым, шушылай пар күгәрченнәрдә алда да, сөйеп, сөйелеп, хөрмәт ителенеп, бала оныклар бәхете күреп, яшәргә язсын иде. Синең белән минем язмышым якты булды. Яшьлегем дәртле килеш үтте. Инде картлык көннәремдә имин һәм тыныч узсын. Олыгайган килеш бер-береңә кадерле булуы үзе бәхет. Алда бриллиант туебызны да каршыларга язсын. Картым диеп сиңа бүген карап, эндәшәсе килә, сөенеп. Үтеп киткән яшьлек елларыбыз, бер сөенеп, кайчак көенеп. Алтын туйлар җитте сизелмичә, каршылыйбыз олы бәйрәмнәр. Рөхсәт итче шушы юбилейда бүләк итим теләк бәйләмнәр. Гомерләрең җырдай моңлы булсын, хыялларың ашсын чыннарга. Бергә-бергә тик шатланып кына озак язсын иде суларга. Парак кышка тиңләп тидермием, үземнең безгә күзләрем. Табар идем тик бер кайтырга ул яшьлек илләренә эзләрем. Үкенәсе бер дә калмаган ул, алда көтә матур картлыгым. Син сөюем минем, мәхәббәтем, назларым да минем, шатлыгым. Хөрмәтле Хөсәен Юнусович, матур гомер бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Яраткан тормыш иптәшегез Халимә Сабитовна йоллаган матур җырны музыкаль бүләк буларак та кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Җитте теләкләр кабул булды. Әйтерсең дә бакалларга яшьлек шарабы тулды. Алларыгыздан чәчкәләр нур балкый йөгездә. Кайттыгызмы үткәннәргә кавышкан көнегезгә. Алларыгыздан чәчкәләр нур балкый йөгездә. Кайттыгызмы үткәннәргә кавышкан көнегезгә. Әткәй шишмәне күрсәткән кайчандыр яшь киленгә. Бардыгызмы шул эзләрдән суюлына бүлгәндә. Алларыгыздан чәчкәләр нур балкый
Bir-birigizge ihtiram bolalar da uyuğuz. Kutlu bulsun sizning altın tuyuğuz. Allarıgızda şeşkeler nur balqı yüzüde. Qaytdığızma o'tganlarga qavuşqan günügizge. Allarıgızda şeşkeler nur balqı yüzüde. Qaytdığızma o'tganlarga qavuşqan günügizge. Allarıgızda şeşkeler nur balqı yüzüde. Qaytdığızma o'tganlarga qavuşqan günügizge. Allarıgızda şeşkeler nur balqı yüzüde. Qaytdığızma o'tganlarga qavuşqan günügizge. Allarıgızda şeşkeler nur balqı yüzüde. Qaytdığızma o'tganlarga